الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الحمد لله Allah'ın rahmeti bilen Ramazan ayının 21. tününe kirdik. Allah Teala şu tünü baratik izgilikte, ibadettegine ötkərgə nasip eylesin idi. Çünki bu 21. tündə Peygamber sallallahu aytdı. Kimdə kim şu qadir kişin iman bilen Allah Teala'nın ecir savabın ümit etip qiyamda, yani namaz okuda ötkərəyken Allah Teala mağarşı bulğan günahların gafu etim dedi. Bizge de şu faziletke erişirge nasip eylesin idi. Hem Ramazan ayında biz indi aldığı derslerde söylep gitken idik. Ayrım kılına tırgan ibadetler, ol da bulsa Allah'ını kubitib zikir etu, Kur'an oku, sadaka biru, hamali tağın bir ayrım ahamiyetke, ihtibarga layıklı bir ibadet. Biz onun turunda söyleşe almagan idik. Bugün indik deliller getirip bu turda söyleşirbiz. Bu ibadet şulay yok. Bik köp ayetler, hadisler kile bigirek de Ramazan ayında bu ibadetning ahamiyetligi ayrım aşık bir hadislerde şagıla. Bik köp nusus, Kur'an ayetleri, hadisler İtәрә шушы гыйбадәтне кылырга һәм кем шушы гыйбадәтне калдыра, Аллаһ Тәгалә аны кисәтә, тәкъабир булырга мөмкинсен дип, тәкъабирләнергә кушмый. Ул булса да, нинди гыйбадәт? Ул дуа кылу. Аллаһтан ялвару, сорау. Дуа дип атала. Һәр кешенең бит инде бар аның ниндидер булса хаҗәтләре. Kimgadir selametlik gerek, şulayma ağırıp tura. Kimdir ailesiz, parsız, ona ir gerek, yaki hatın gerek. Kimdir aileli, ama lakin Allah Teala nindidir sebepler bilen bala vermezke mümkün. Bala Allah Teala'dan soruy. Kimdir bulsa işsiz kalgan, iş gerekti. Kimdir indi акчасы җитеп бетмәй, акча кирәк, һәм башка, менә һәрбер безнең ниндидер булса, инде хаҗәтләребез бар. Менә шушы хаҗәтләрне безгә бирүче, шушы хаҗәтләребезне алырга юлны җиңеләйтүче, шушы теләкләребезгә ирешү өчен безгә ярдәм итүче кем ул? Аллаһ Тәгалә. Чөнки без менә тырышып та, эшләп тә, сәбәп кылып та әле хәерле нәтиҗәгә ирешмәскә мөмкинбез. Чөнки тырышудан гына, безнең гыйлемнән, тәҗрибәдән гына әле бөтен нәрсә тормый. Әйе, бу максатка ирешүнең бер өлеше. Әмма ләкин ул әле тулы нәтиҗә бирә торган 100% нәтиҗә китерә дигән сүз түгел. Бу һәрбер эшчәнлектә нәтиҗә булсын өчен безгә Аллаһ Тәгаләдән ялварырга, соранырга кирәк. Һәм Аллаһ Тәгаләгә дуа белән мөрәҗәгать итү, ялвару, сорау бу Аллаһ Тәгалә каршында иң сөекле, иң яраткан гыйбадәтнең берсе ни өчен? Чөнки кеше үзенең кимчелеген аңлап, түбәнсенеп, кулларын күтәреп Аллаһтан ялвара. Бу кеше аңлый, ул Аллаһка мохтаҗ, ул фақир. Һәм шуның белән Аллаһның құдырәтен аңлап, Аллаһтан ялвара. Менә шушындай Аллаһ каршында без түбәнчелек белән кылынган дуаны Аллаһ Тәгалә бик тә ярата. Кешедә бит ярата шулай бит, әгәр дә ул бай икән, аның кешеләргә ярдәм итәргә мөмкинчелеге бар икән, кайгы бер кешегә бит ошый, аңа киләләр, сорыйлар,
ул инде үзең тотып, ярдәм итәм дип инде. Кайбер кешегә инде киресенчә ашап бетмәскә мөмкин инде сораучыла. Әмма ләкин бәрбер кешедә әз булса да шундый самодовольство дигән үзе белән горурлану бар. Киләләр, сорыйлар, ул ярдәм итә, кешегә дә ошый бит, шулай бит. Әмма ләкин тәкәбберләнеп миндәнергә, мин булдырам дияргә ярамый. Һәм менә бу сорауда Аллаһ Тәгаләгә күрсәтә үзебезнең түбәнчелегебезне, Аллаһка мохтаҗлыгыбызны. Һәм шушы дуга белән күрсәтә безнең каләпләр Аллаһ белән бәйләнә, Аллаһка тәвәккәл кылуны. Чөнки безнең бит инде төп максат шушы күңелебезне, каләбебезне Аллаһ белән бәйләп яшәү. Менә бу дугада инде шуның бер күрсәткече, дәлиле каләпне Аллаһ белән бәйләү. Чөнки гадәттә берәр нәрсә кирәк булса, берәр максатка ирешәсе булса, берәр теләгебез булса, берәр хаҗәтебез булса, без гадәттә нишибез, кешедән ялварабыз, кешедән сорыйбыз, кешегә мөрәҗәгать итәбез. Менә бу каләбе, күңеле Аллаһ белән бәйләгән кеше, ул иң беренче Аллаһтан сорый: "Эй Раббым, шушы сәфәргә, шушы табибка барып кайтырга насыйп әйләсәң иде, сәфәрләремне җиңеләйтсәң иде, табибның каләбенә мәрхәмәтлек салып, мине чын күңелдән, эчкерсез күңел белән даваласын иде" дип, һәм аның шушы йөрәгенә миңа карата инде чынлап торып ихлас күңелдән мине давалый торган теләк тудырсаң иде дип, Аллаһ Тәгаләдән сорап чыгабыз икән, Аллаһ Тәгалә мондый сәфәрне безгә хәерле кылачак. Без гадәттә чыгып китәбез беркемнән Аллаһтан ялвармыйча, туп-туры шушы кешегә генә тәвәккәлләп. Бу табиб бик тәҗрибәле, гыйлемле, бик күпне белә, бөтенесе киңәш итә дип, шушы табибның гыйлеменә, тәҗрибәсенә таянып чыгып китәбез. Менә күңеле Аллаһ белән бәйле кеше, ул таянып чыгып китә, тәвәккәл кылып чыгып китә кемгә? Аллаһ Тәгаләгә. Һәм шуңа да безгә менә тырышырга кирәк шушы Рамазан аенда каләпләрне Аллаһ белән бәйләп яшәргә. Һәм менә бу гыйбадәтнең тагын да әһәмиятлеген дуга шундый олуг фазиләткә ия булган гыйбадәтнең ассызлыклый торган тагын бер кызык бер дәлил бар. Менә барчабызда бит инде Куръан укый. Куръанга карасак, Куръан да башлана дуга белән һәм Куръан тамамлана дуга белән. Бу да күрсәтә дуганың нинди әһәмиятле гыйбадәт булуын. Фатиха сүрәсен карасак, иң беренче сүрә. Шулай бит Куръанны ачучы. Фатиха ачып җибәрүче. Анда нинди дуга бар? Дуга бар Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылырга ярдәм итүне сорыйбыз. Ияка нәгъбуду ва ияка настаин. Ягъни гыйбадәт кылабыз һәм синнән генә ярдәм сорыйбыз. Шушы гыйбадәт кылыр өчен. Һәм тагын нинди дуга бар? Иһдина сиратал мустақим. И Раббым, туры юлдан гына алып барсаң иде, хидаят юлларыннан гына алып барсаң иде, һәм адашучылар үзеңнең ачуы төшкән бәндәләр юлыннан читләштерсәң иде дип без Аллаһка ялварабыз, сорыйбыз. Һәм шулай ук иң соңгы сүрә, Нас сүрәсе Куръанда, шулай ук дуга. Без нишлибез? Нас сүрәсендә Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, ялварабыз. И Раббым бер Аллаһ, кешеләрнең явызлыгыннан, җиннәрнең вәсвәсәләреннән, көнче кешеләрдән сакласаң иде дип. Шулаймы? Менә бу күрсәтә дуганың әһәмиятен. Куръанда башыннан башлана дуга белән, бетә дуга белән. Менә бу дуганың инде әһәмиятлеген, дәрәҗәсен күрсәтә. Хәзер инде без алып китербез кайбер хәдис аятларны, кая Аллаһ Тәгалә һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям ачык бәян кыла шу дуганың нинди зур әһәмияткә ия булган гыйбадәт икәнен. Абу Дауд җыентыгында килә, Нуъман бин Башир исемле сахаба әйтә, әнә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәллям калды, сөекле Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте ди, дуа хувал гыйбадә ди. Дуга ул гыйбадәттер диде. Димәк, гыйбадәт инде ул безнең төп максатыбыз. Шулай бит? Без бу дөньяга килдек Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылырга. Һәм укыды ди, сумма караа.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين دي. وقال ربكم ادعوني دي. Rabbimiz aytdi de, menga duo qiling'iz de. Ya'ni Rabbimiz aytdi de, duo qilirga de, amr etdi de. Ham narsa de va'da berdi, duog'ingizga javob beraman de. Birni nishiklamaska kerak, duo qilamiz ekan, Alloh taolaning va'dasi, u va'dani buzmay, ham u aytdi, shu duo qiling'iz, duog'ingizga javob beraman de. Bizga mana nindi hajatimiz bor bu dunyoda, kerak-yarog'imizdan tilak maqsadlarimiz bor. Bizga birda shiklanmishi, Alloh taolo shinab turib javob berasina inanib, ishlarga kerak duo qilirga. Ham narsada innallazina yastakbiruna de, kimlar endi de takabbirlik qilsa-da, bor bit shundaylar. Voy bit, kimsan ol? Men ko'rganda yo'q, bilganda yo'q. Bunda allayni bilmagan, eshitmagan narsalarga narsa so'raga qo'shmali deb shunday takabbirlangan kishilar da bor. Voy bit. Alardi an ibadati, menga duo ibodat qiluvdan deydi. Bu dalil bo'lib turadi, duo ibodat ekan. Kimlar endi menga ibodat qiluvdan deydi, takabbirlansalardi, ya'ni duo qilmasalardi, agarda kishi duo qiluvni qoldirar ekan, narsada u takabbirlikka kirar ekan. Shunga ko'ra bizga har vaqtda da Allohdan yolvorib, so'rab turib kerak. Shu oyatga takabbur kishilar turkumina kirmas uchun. Ham kimlar shunday takabbirlik qilar ekanda, sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ularni tubanchilik qildadi, jahannamga kirirlardi. Bu bir qo'rqinish. Agarda biz takabbirlanamiz ekan, Alloh taolo duo qilirga, bunday kishilarni Alloh taolo tubanchilik qildadi, jahannamga kirirlardi. Ham uyalırga kerakmi? Qay bir kishi bor, gil bitinde Alloh taoladan so'rab bo'lmay bitinde de, kishi bilan shag'ishtiralar. Kishiga bitinde gil murojaat etsang, gil so'rasang, nechikdir o'ng'aysizlik qilay bit kishiga gil murojaat etirga. Ayyi, kishi shinabda gil murojaat eta boshlasang, u ora, tuya. Ammo lekin Alloh taolani kishi bilan shag'ishtiruv durust tug'il. Alloh taolo kirisincha ko'p etib so'rovchilarni yaratadi. Mana sen ko'proq Allohdan so'ragan sayin, u shunday kishini yaratadi. Shunga ko'ra uyalirga kerakmi? Kirisincha bildiralgancha ko'proq so'rarga kerak. Sahobalar bit hatto mana vaqtgina masalalarda da Alloh taoladan yolvora turgan bo'lganlar. Qamchilari tushib ketsa-da, "Ey Robbim, shu qamchini haybatgina diyodan tushib olirga yordam etsang edi" deb, shunday vaqtgina masalalarda Alloh taoladan so'ray turgan bo'lganlar. Shunda bizga da uyalmishi har vaqtda nindi keragimiz bor. Uyalmishi Alloh taoladan so'rarga kerak. Hamda bir ahamiyatli bir bor, duo murojaat etilirga tegish bor etik Alloh taolagina. Allohdan boshqa bir kimga da duo bilan murojaat etirga yaramay. Chunki shinab turib, qish qudrat egasi u Alloh taolagina. Farishtalarga da, nimadir o'ylab chiqargan, izgilarga da, mayitlarga da, ham boshqa qish qudratga ega bo'lmagan zotlarga duo bilan yolvorga yaramay. Chunki Alloh taolo ularga anday Alloh taolo buldira ola turgan, ham kishilar buldira olmay turgan anday ilahiy sifat bermagan. Shunga ko'ra yaramay bu kishi o'ylab chiqargan putlarga, ilahlarga duo bilan murojaat etirga. Chunki ular hali o'zlarına da yordam eta olmaylar. Ham bizning bir nindi haqqimiz yo'q. Nindidir kishilarni izgilashtirga, ular yordam eta deb aytirga. Hatto Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam betini o'zida aytdi, mendan tege ilah yasamag'izdi. Nasaralar kibikdi, mendi g'odigina kishidi, Allohga murojaat etirga qo'shdi. Shunga ko'ra qalblar mana beylanirga tiyish Alloh taolo bilan. Bizdagi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning da shafaatini
кылуын телибез икән, без Аллаһтан сорарга бурычлыбыз. Эй Раббым, кыямәт көнендә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи миңа шәфаәт кылсын дип. Эй Раббым, бер Алла, Пәйгамбер саллаллаху алейһи миңа шәфаәт кылырга рөхсәтеңне бирсәң иде. Чөнки аятел Курсине бөтенебез дә укыйбыз бит. Анда нәрсә дип әйтәбез? Шәфаәт кыла Аллаһ рөхсәт иткән бәндәләр генә дип. Шулай бит? Аллаһ каршында шәфаәт кыла Аллаһ рөхсәт иткән кешеләр генә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә кемгә шәфаәтне рөхсәт итә, ул гына шәфаәт кыла ала. Шуңда менә тырышырга кирәк, бу олуг гыйбадәтне Аллаһтан башка бүтән затларга багышларга, бүтән затларга сарыф итәргә. Кеше күңелен, йөрәген Аллаһ белән бәйләп, Аллаһтан гына ялварып сорый икән, менә бу була Аллаһ каршында иң сөекле кеше, һәм мондый кешене Аллаһ та яратачак, һәм дуаларына җавап бирәчәк. Һәм менә аерым да Рамазан аенда ураза тотучының тагын да әле дуаларына җавап бирү көче тагын да көчәя. Чөнки Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте, Табарани җентында килгән сахих хәдистә, ثلاث دعوات مستجابة دعوة الصائم ودعوة المظلوم ودعوة المسافر. Üç kişinin duası her vakitte kirtesiz kabul buladı. Allah Teala cevap verecekti. Birincisi da'vat-ı saim, uraza tutuşu kişidir. Biz elhamdülillah günü bu uraza tutabız. Şu vakitte Allah Teala'dan yalvarabız, soruyuz iken Allah Teala dualarımızga cevap bire. Bu mümkünçilikni ышкындырмый. Инде Рамазан айы бетергә дә санаулы гына 9 көн калып бара. Ялварыйк бигрәк тә әле шушындый төндә Кадер кичә төне ихтимал булу төнендә дә ялварыйк Аллаһ Тәгаләдән гынахларыбызга ярлыклау сорыйк. Җәннәткә кертүен сорыйк, тормышыбызга бәрәкәт сорыйк. Һәм шулай ук икенче кеше мазлум кеше ди. Берәр кешегә зулымлык кылдыра икән, хаксыз бер гаепсезгә гаепләделәр икән, нахакка бәла яктылар икән, бер сәбәпсезгә рәнҗеттеләр икән, кыерсыттылар икән, кытырттылар икән, явыз начар сүзләр белән ул аңа лаек булмаса, менә бу кеше мазлум була. Ягъни гаделсезгә рәнҗетелгән кеше, ягъни зулым кылынган кеше. Шушы кеше күтәреп ялвара икән, шушы зулым кылучы кешегәме аңа зыян китерүче кешеләргә Аллаһ та киртәсез кабул була. Шуңа күрә теге әби бабалар да әйтәләр бит, мазлум кешенең дуасыннан сак булыгыз дип. Менә бу бик куркыныч, әгәр дә шундый кеше безгә инде дуа кылып куйса икән, Аллаһ сакласын. Аллаһ Тәгалә моментально инде мондый кешенең дуасына җавап бирә, моңа сакланырга кирәк. Һәм икенчесе дa'вату мусафир ди. Мусафир кешенең ди. Әгәр дә кеше сәфәргә чыга икән, ул вакытта бу кеше шулай ук шундый фазиләткә ия. Бигрәк тә бүгенге көндә, әгәр дә без уразада килеш Рамазан аенда тагын сәфәргә чыгабыз икән, ерак юлларына, мәсәлән, Казангамы, Чаллыгамы, ягъни 80 километр ераклыкка инде ераграк юлга чыктык икән, безгә әле икеләтә фазиләт бара. Уразада тотабыз, сәфәр фазиләте дә. Менә мондый кешенең дә Аллаһ Тәгалә дуасына җавап бирәм ди. Бу икеләтә безгә өстенлек бирә. Һәм шулай Байхақи җыентыгында килә шушындый риваят, Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәллям "Сәләсу дa'ватин ла турадду" ди. 3 төрле дуа ди, кире кагылмый ди. Ягъни Аллаһ каршыннан кабул ителә, җавап бирелә. 3 төрле дуа ди. Дa'ват валид ли валадихи. Әти әнинең баласына кылган дуасы ди. Әти әни баласына дуа кыла икән, бу шулай киртәсез дуа ди. Ада менә безнең бит инде әлхәмдүлилләһ балалар бар. Безгә дә аларга хидayat, тауфик сорап, иман сорап, тынычлык, иминлек, бәхет сорап, балаларыбызга дуа кылырга кирәк һәр вакытта да. Чөнки Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәллям әйтте, Аллаһ Тәгалә менә кире какмый ди, әти әнинең баласына кылган дуасы. Әйе, без балаларыбызга дуа кылабыз, әмма ләкин күп вакытта дуабызның 80-90% ул мал сорап, дөньяви байлык сорап, булай бит күп вакытта. Әмма ләкин безгә киресенчә менә
100% басым ясарга кирәк нәрсәгә? Иманга. Әгәр дә ул иманы бала булып үсә икән, анда шушы иман сәбәпле дини әдәп әхлак җыела икән, Аллаһы Тәгалә аңа хәерле тормыш иптәшен дә бирәчәк, хәерле эшен дә бирәчәк, бәрәкәтле малын да бирәчәк. Әгәр дә иман булмаса, дини әдәп булмаса, бик каты бай булса да, шушы байлыгыннан ул тәм, бәхет таба алмаячак. Ул киресенчә, шушы байлыгы белән тилмерәчәк кенә ләззәт ала алмаячак. Борчу мәшәкатьләре белән, чыккан проблемалары белән. Шуңа күрә күбрәк балаларыбызга сырык иман, сырык ахиратны. Иман булса, ул әз мал белән дә бәхетле тормышта яшәячәк. Иман булмаса, ул күп байлык белән дә интегәчәк. Бәхетсезлеккә юлыгырга мөмкин. Шуңа күрә күбрәк иман сырык, дини әхлак сырык. Менә нәрсә кирәк безгә балаларыбызга һәр вакытта да сорарга. Безнең кызганычка каршы киресенчә. Әмма ләкин безгә үзгәрергә кирәк. Чөнки аңларга кирәк безгә иман булса, безнең дөньябыз да киләнәчәк, яхшыланачак. Әмма ләкин иман булмыйча дөнья булып кына күпмедер вакыт без яхшы яшәрбез. Әмма ахыр чикта барыбер без имансыз бәхетле була алмаячакбыз. Һәм нәрсәдә вадаватус сайм, ураза тутучының. Менә бу риваяттә дә килә, тагын да ныгыта. Нәрсәдә ураза тутучының дуасы кабул була ди. Вадавату мусафир. Һәм шулай ук мусафирның дуасы ди. Менә бу хадистә инде күрсәтте шушы ураза тутучының üstünlüğü турында. Шуңа күрә менә без бу форсатны ычкындырмыйк, ураза булганда дуалар кылырга тырышыйк. Әйе, вакыт була икән, иң хәерлесе кыйблага карап, куллар күтәреп, тәһарәтле килеш сорау. Әмма ләкин бу сөннәт, мустахаб, шарт булып тормый. Чөнки бит инде көндәлек рәвештә бит инде гел тәһарәтле кыйблагына карап торып булмый, шулай бит. Анда төрле эш мәсьәләләре булырга мөмкин, юлда булырга мөмкин. Без бу вакытта да нинди хәлдәбез, шул хәлдә дә дуа кыла алабыз. Кул күтәрү, тәһарәтле булу, кыйбла карау ул шарт түгел. Әмма ләкин хәерле гамәл. Шуңа күрә эштә булганда да, рульдә булганда да без буш вакыт форсат булды икән, ялварык, сырык. Нинди хәлдәбез, шул хәлдә. И Раббым, бер Алла, уразамны кабул булсаң иде, балаларыма тәүфик хидаят бирсәң иде, тормышыма бәрәкәт бирсәң иде, фирдәүс җәннәтләренә кертсәң иде, кабер газапларынан сакласаң иде, шушы соңгы 10 көнне дә изгелектә үткәргән насыйп эйләсен. Ялварык, сырык. Бер нинди артык көч сарыф ителми. Әмма ләкин гыйбадәт кылабыз, савап языла. Аллаһ Тәгалә киртәсез дуаларыбызга җавап бирәм ди. Шушы фазилатларны без кулдан ычкындырмыйк. Һәм шулай ук Аллаһ Субханаһу Тәгалә Бакара сүрәсендә нәрсә ди? Дуаның фазилатын тага әйтә. Ва иза саалака ибади анни фа инни қариб. Беренче Гафир сүрәсенең 60-нчы аятында әйткән ик бит. Тәкъбирләнмәгез, дуа кылыгыз дип. Бу аятны тагын да менә шушы аят ныгыта. Нәрсә ди? Ва иза саалака ибади. Әгәр дә минем кулым ди сораса ди, минем турында ди, фа инни қариб ди. Мин аңа бик якынмын ди. Уҗибу даъвата да'i иза да'ан. Һәм сораучының ди дуасына дуа кылса җавап бирәмен ди. Фальястаҗибу ли ва льюъмину би ла'аллахум яршудун. Минем әмерләремә җавап бирегез ди, ягъни кушканнарны үтәгез ди, миңа иман китерегез ди, бәлки сез туры юлны табарсыз ди. Аллаһ Тәгалә бу Куръанда да инде әйтә нәрсә ди? Сорагыз ди, сораганыгызга җавап бирәмен ди. Без бит сорарга яратабыз, шулаймы? Аллаһ Тәгалә вәгъдә дә әйтә, бирәмен ди. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә бирсен өчен, бу киртәсез кабул итсен дуаларыбызны, без бер ифтар мәҗлесендә дә аны сөйләп киткәнек. Абдулхай бабай да яхшы гына киңәшләрен бирде. Менә бу
алган, кәсеп иткән малларыбыз хәләл булырга тиеш. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә инде дуаларыбызга җавап бирәчәк. Кайбер вакытта менә без монда сөйләдек бит, Аллаһ Тәгалә җавап бирәмен ди, кылыгыз ди. Ләкин монда сүз бара нинди кеше турында? Хәләл кәсеп белән эшләгән, хәләл ризык белән тукланган, хәләл юл белән табып алган малдан киенгән, кием белән йөргән кеше. Ягъни менә аның барлык тормышы хәләл белән бәйле булган кешеләр турында бара. Шушы аятлар, шушы хәдисләр Аллаһ Тәгалә җавап бирмен дигән. Әгәр дә кеше аның кәсебе харам икән, харам кәсеп нәрсәдән инде? Без беләбез, әгәр дә кеше инде зур гынаһлы гамәлләрдән кылып кәсеп итә икән, мәсәлән, хәмер сата икән. Без беләбез, хәмер сатканнан кергән мал, кәсеп, ул хәләл түгел. Шулай бит? Һәм менә шушындый кеше шуның белән гаиләсен туендыра икән, шушы акчага ризык алып кайта икән, киенә икән, мондый кешенең инде дуасы кабул булмый. Әгәр дә кеше инде дуңгыз асрап, дуңгыз сатып, шуның белән кәсеп кыла икән, бу шулай ук Аллаһ Тәгалә мондый кешенең дуасын җавап бирмәячәк. Кеше риба белән шөгыльләнә икән, кешегә инде процентка акчалар бирә икән, һәм шуның белән сәүдә кыла икән, мондый кешенең шулай Аллаһ Тәгалә инде дуасын кабул булмый. Чөнки менә бу дуаларыбызга Аллаһ Тәгалә җавап бирсен өчен, дуаларыбыз Аллаһ тарафыннан ишетелсен өчен шарт булып тора, ашаган ризыкларыбыз хәләл булу. Әле кәсеп кенә түгел, әгәр дә аның кәсебе хәләл икән, әмма ләкин харам мал белән туклана икән. Аллаһ исеме әйтелмичә суйлган ит ашый икән. Анда урланган су белән, урланган ризык белән туклана икән, шулай Аллаһ Тәгалә дуаларын кабул итми. Кешегә zulmлык кылып, кешедән талап алган мал, ризык, су, кием була икән, шулай ук мондый кешенең Аллаһ Тәгалә дуаларына җавап булмый. Күп вакытта кеше әйтә, менә Аллаһ Тәгалә бит вәгъдә кылды, менә күпме кылам, дуага җавап юк бит ди. Сорый башлыйсың, ничек кәсеп итәсең, нәрсә белән тукланасың? Анда хәләлгә караганда харамы күбрәк. Һичшиксез Аллаһ Тәгалә мондый кешегә инде җавап бирми. Бу сүзләргә дәлил, мин аны хадисен инде китергәнем бит сезгә, Тирмизи җыентыгында килә торган теге Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, Аллаһ Тәгалә яхшы һәм яхшыны гына кабул итә, һәм мисал китерде, чүлдә бер мусафир кешене, тузанга баткан, чәчләре инде шулай тузгыган, һәм күтәреп Аллаһ Тәгаләдән ялвара, и Раббым дип, әмма ләкин нәрсә дип Пәйгамбәр саллаллаху алейһи кәсеп иткән малы харамнан ди, ашаган ризыгы харамнан ди, эчкән суы харамнан ди, гомумән туклануы харамнан ди. Шушындый кеше Аллаһ Тәгалә җавап бирелмени ди. Бу инде төп дәлил булып тора. Әгәр дә безнең малларыбыз инде харамнан икән, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безнең эшләми дуаларыбызга инде җавап бирми. Шуңа күрә безгә игътибарлы булырга кирәк. Әгәр дә шушы теләкләребезгә, максатларыбызга ирешәсебез килсә, карык кәсебебезгә, малларыбызга, ризыкларыбызга, киемнәребезгә хәләлдән. Шул вакытта инде менә бу без сөйләгән аятлар, хәдисләр безгә туры киләчәк. Һәм шулай ук дуа кылганда менә бу басынкылык белән, тыйнаклык белән үзеңнең инде кимчелекләреңне аңлап Аллаһтан ялварырга кирәк. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә А'раф сүрәсенең 55-нче аятында әйтә: "Уд'у раббакум тадарруан ва хуфья, иннаху ла юхиббул му'тадин" ди. Дуа кылганда да Раббыңнан ди басынкылык, тыйнаклык белән ди дуа кылыгыз ди. Ягъни башларны аска иеп,
кулларны күтәреп, менә тыйнаклык белән, басынкылык белән Аллаһтан ялварга кирәк. Шуңа күрә галимнәр әйтә, менә өскә карап, менә булай итеп дуа кылырга ярамый диләр. Тыйнаклык, басынкылык белән үзеңнең фәкыйрьлегеңне, Аллаһка мохтаҗлыгыңны күрсәтеп дуа кылырга кирәк диләр. Аны өскә карап, горур итеп киң җилкәләреңне анда киңәйтеп ярамый диләр. Киресенчә, тыйнаклык белән Аллаһ Тәгаләдән ялварга кирәк. Чөнки дөреслектә Аллаһ Тәгалә шушы гынаһ кылучыларны яратмый ди. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нәрсә ди? Хувал хайю ла илаһа илля ху фад'уһу мухлисина лаһу-д-дин алхамдулиллаһи раббил аламин ди. Гафир сүрәсенең 65-нче аятында нәрсә ди? Ул ди хәй ди, тере ди, һәм аннан башка ди гыйбадәткә лаеклы бер зат та юк ди, һәм ихластан ди аңа гына ялвар ди. Ягъни берсе тыйнаклык, түбәнкелек булса, икенчесе ихлас, шикерсез күңелдән Аллаһтан ялвару. Ягъни икенче без нишләргә тиешбез? Ихлас күңел белән ялварга кирәк. Ягъни Аллаһ Тәгалә арасында бернинди арадашчы куймыйча, ихластан ышанып, Аллаһ Тәгалә миңа ярдәм итә дип, ихлас күңел белән ялварга кирәк. Һәм шулай ук нәрсә? Алхамдулиллаһи раббил аламин ди. Галәмнәрнең хуҗасы Раббыбызга барча мактау ди. Һәм дуаның тагын бер әдәпләреннән кул күтәреп тыйнаклык белән инде аңладык име? Аллаһ Тәгалә ялварганда иң беренче безгә Аллаһны мактарга кирәк. Менә шушы Алхамдулиллаһи раббил аламин дип, галәмнәрнең Раббысы, тәрбиячесе булган Аллаһ Тәгаләгә барча мактаулар дип, иң беренче Аллаһны мактап башларга кирәк. Дуа кылганда башлыйбыз икән, безгә Алхамдулиллаһи раббил аламин дип башлап җибәрергә кирәк. Ягъни иң беренче Аллаһны мактап. Икенчесе нишләргә кирәк? Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә салават әйтергә. Аллаһумма салли ва саллим аля набийина Мухаммад, яки Алхамдулиллаһи раббил аламин ва салату ва саламу аля набийина Мухаммад дип. Беренчесе Аллаһны мактау булса, икенчесе шушы дуа кылырга өйрәткән, безне гыйбадәт кылырга өйрәткән Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә салават әйтү. Менә шушы дуаның әдәбе булып тора. Тыйнаклык, басынкылык, кул күтәрү, кыйблага кара, тәһарәтле, ләкин бу мустахаб, русча әйтсәк желательный, сөннәт булып тора. Һәм Аллаһны мактыйбыз, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә инде салават әйтәбез. Аннан соң инде үз кирәк-яракларыбызны сорый башлыйбыз. Менә шушындый рәвештә дуа кылына икән, бу һәм ашаган малларыбыз, киенгән киемнәребез хәләлдән икән, һеч шиксез бу аятларга инде без эләгәчәкбез, шушы фазыйлат инде безгә булачак. Хәзер аннан соң инде менә бу дуа кылганда шикләнергә ярамый. Әгәр дә кеше шикләнеп дуа кыла икән, бәлки бирер, бәлки бирмәс дип инде Аллаһ Тәгалә шулай ук андый шикле кешеләрнең дуасын кабул булмый. Без ялварганда бездә якин, твердую убежденность дигәндә. Менә бу чын инану булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә дуама җавап бирәчәк дип. Шик булырга тиеш түгел. Менә чын тәвәккәл белән бернинди шиксез Аллаһ Тәгалә бирәчәк дип Аллаһ Тәгаләдән инде ялвару. Шулай безнең менә бу дуаның әһәмиятен аны пәйгамбәрләр дә, бу салихиннәр дә, изге буын кешеләре дә бик каты кыла торган булганнар, һәр вакыт күңелләрен Аллаһ белән бәйләп ялвара торган булганнар. Әнбия пәйгамбәрләр сүрәсенең 90-нчы аятында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, шушы пәйгамбәрләрне инде тасвирлап, иннахум кану юсариуна фил хайрати яд'унана рагаба ва рахаба ва кану лана хашиин дип. Дөреслектә алар ди хәерле изге гамәл кылуда ди ашыгалар иде ди, ярышалар иде ди бер-берсе белән ди. Шушы изге буын кешеләре, изге буын бабаларыбыз ди. Иң беренче чиратта ул пәйгамбәрләр, сахабалар инде. Һәм дуа белән мөрәҗәгать итәләр иде. Өмет итеп, һәм шул ук вакытта хушуклык белән дә, түбәнчелек белән дә ди.
Һәм вәкәну лана хашигин, һәр вакытта да хушуклыкта булдылар ди. Аллаһ Тәгалә карата инде. Менә бу үрнәк булып тора, ничек алар һәр вакыт Аллаһтан ялварганнар, сораганнар, хаҗәтләрен безгә дә инде үрнәк алып, һәр вакытта да Аллаһ Тәгаләдән ялварып, хаҗәтләребезне сорап, күңелләребезне Аллаһ белән бәйләп яшәргә Аллаһ Тәгалә тәүфыйк, хидаятләрен бирсен иде. Субханакалла бихамдик, ва ашһаду ила илля ант, ва астагфирука ва атубу илейк.